Зөһрә апа, менә шундый матбугатта хәбәрләр таралды. Кубадагы Гуантанамо төрмәсен Украина җиренә күчерәләр икән дигән сүзләр бар. Сез бу хакта ишеттегезме? Һәм инде менә ишеткән булсагыз, ниләр уйлыйсыз шушы хакта? Әйе, мин ишеттем, телевизордан да әйттеләр. Аннары бер көнне иртә белән радиодан да әйттеләр, күчерәләр дип Украинага. Мин бик борчылдым, нигә дисәң, анда хәлне инде ишетеп беләбез. Ачлыкта, суыкта, кышка табан бер нәрсә, үзенең солдатлары да хәерче киемдә йөриләр. Шуңа күрә анда буларга бик начар булачагын нитеп бик йөрәгемне сызландыра. Инде менә шушы Украинага күчерә калганда инде малайыгыз якынрак булса да, шушы Украинадагы хәлләр сезне борчый. Борчый, йоклый алмыймын. Аннары биредә булган, әле Гуантанамода булганда 2 айга бер Красный Кресттан кеше килә иде бирегә. Аны телевизор күрсәтеп сөйләштерәләр безне. Bütün яңалыкны, өйдәге яңалыкны гына сөйләшеп, 2 айдан тагы да яңа килә иде, хатлар да язышмый идек, булай гына сөйләшеп, күрешеп хәл итә идек. Хәзер инде андый хәлләр булмас. Менә Равилнең үзе белән соңгы тапкыр качанрак сөйләштегез? Сөйләштек 1 октябрьдә сөйләшкән, һәр бирерләр 25 ноябрьдә тагы бирерләр. Дип әйттеләр. Менә Равилне яклаучы адвокатлар бар бит инде. Алар белән дә хәбәрләшеп торасызмы? Һәм инде алар менә шушы Равил эше буенча тагын нинди эшләр башкара икән? Аның адвокаты 32 ел эшләгән әйбәт кенә кеше иде. Но хәзер пенсияга чыкты. Минем белән элемтәгә чыкканнар иде. Әйтә, әйбәт кешегә тапшырган эшен Равилнең барыбер эшен барырчакбыз дип ул вакытта әйткән иде. Менә инде Украинага күчерсәләр, белмим андый хәлләр ничек булыр. Димәк, инде бу Украинага күчерү мәсьәләсе менә шушы Равилнең үзе белән сөйләшкәндә ноябрь азагында да билгеле булырга мөмкин. Шулай. Зөһрә апа, менә бит соңгы көннәрдә генә тагын шундый хәбәрләр таралды. Әфганстанда Ирек Хәмидуллин дигән кеше кулга алынган. Шулай ук менә сезнең улыгыз Равил дә Әфганстанда кулга алынган иде. Менә шушы Ирек Хәмидуллин дигән кеше Чаллы төбәгеннән 10-15ләп егетне үзе белән ияртеп шушы Әфганстан якларына алып киткән диләр. Менә сезнең бу хакта нинди дә булса мәгълүматларыгыз бармы? Билгелеме сезгә? Мин булай кешедән ишетеп кенә беләмен, ул эшләгән, балаларын алып киткән бер 15ләп кешене дип. Күбесе вафат булдылар анда Әфганстанда, күбесе төрмәләргә эләктеләр. Шулай ул дип ишеткәнем бар иде. Бу менә шушы Ирек Хәмидуллин дигән кеше инде үзе булай Чаллы ягын кылып чыга, имеш Чаллыда. Ул Чаллыда тора иде. 3 баласы бар иде. Менә Зөһрә апа, сезнең бит инде шушы үзегез генә торасыз, улыгыз инде менә 14 ел шушы төрмәдә газап чигә дип әйтик. Кыенмы шушы менә инде үзегез генә яшәү, улыгызны сагыну, гомумән социаль яктан менә шушы фатир түләүләре сезне басмыймы? Әлхәмдүлилләһ шөкер, ул без бит мусулманнар үзебез торабыз, исраф бер нәрсә итмичә итә үземә бөтенесе. Но күңелсез инде. Гөл уйда, яшьтә артты инде һәр 78-гә итәмен 5 декабрьдә. Шуңа күрә бер үзеңә генә авыр инде.